тәбрик итәм. Без чит илләрдә яшәүче татар милләте кешеләре һәммәбез дә үзебезнең гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны, телебезне сакларга тырышабыз. Минем миссиям чит илләрдә татар тарихын, татар телен, татар мәдәниятен таныту һәм аны бөтен дөньяга таныту. Шул максатта мин ел саен фәнни китаплар, фәнни мәкаләләр бастырам, төрле конференцияләрдә чыгыш ясыйм һәм безнең үзәкнең фән һәм культура буенча урынбасары Гөлнара Хәйруллина бу эштә безгә бик ярдәм итә. Шулай ук безнең Мәскәүдәге вәкилебез Гөлназ да барлык бу чараларда катнаша. Әле без күптән түгел генә Литва татарларының юбилеена багышланган зур халыкара конференциядә чыгыш ясап кайттык. Шулай ук безнең Европаның төрле илләрендә төрле чаралар узып тора һәм без аларның барысында да фәнни докладлар белән чыгыш ясыйбыз. Шулай ук культура программаларын да күрсәтәбез. 2018, 19, 20 елларда без Татарстанның 100 еллыгына багышлап «Мин яратам сине, Татарстан» һәм шулай ук Татарстан дуслык иле дигән зур проектны тормышка ашырдык. Әлеге проектны тормышка ашыруда безгә шулай ук безнең күренекле артистыбыз, актрисабыз Гөлнара Хәйруллина һәм Гөлназ Вәлиева ярдәм итте. Мин бу проектның фәнни җитәкчесе. Без Казанның иң матур урыннарын бөтен дөньяга күрсәтү максатыннан Казанның төрле урыннарында җырлар, биюләр, нәфис сүз һәм гомумән бөтен Казанның матурлыгын дөньяга күрсәттек. Әлеге программа зур уңыш белән Татарстанның Мәйдан каналыннан, шулай ук Тыйынлы планета каналыннан да күрсәтелде. Бу безнең чыннан да и Казан, дәртле Казан, нурлы Казан дип шатланып, горурланып күрсәтерлек зур эшебез булды. Шулай ук мин үзем берничә ел инде инглиз телендә, болгар телендә, шулай ук португал телендә халкыбызның тарихын, аның гореф-гадәтләрен күрсәткән хезмәтләр яздым. Иң беренче татарлардан иң беренче буларак Каюгы күн сәнгатен бөтен дөньяга танытырга тырыштым. 2000 елда ул инде үземнең докторлык диссертациямны яклап, шушы эш белән ул чыннан да галимнәр тарафыннан зур бәя алды. Мин шушы милләт җыенына шатлыклары өчен бөтен дөнья татар милләтенә, үзебезнең Татарстан хөкүмәтенә ихлас рәхмәтемне җиткерәм. Без татарлар кайда яшәсәк тә үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны саклап яшибез. Шулай ук Татар информ программасына да зур рәхмәтемне җиткерәм. Чөнки алар татарларның сулышын тоеп, һәрвакыт бик матур программалар әзерләп чыгаралар. Бик зур рәхмәт сезгә, кадерле милләттәшләр. Болгариядә татар халкы күпме? Без татарлар нигездә Кырымнан күчеп килгән татарлар яши. Алар Добруж өлкәсендә һәм Румыниянең Констанца, Бугарис шәһәрләрендә яшиләр. Без алар белән һәрвакыт элемтәдә торабыз. Аларны фәнни конференцияләр булганда чакырабыз. Төрле мәдәни чараларда катнашырга тырышабыз. Ләкин алар безнең телне аңламасалар да безне уртак тамырлар берләштерә. Менә яшь буынга килгәндә алар татар телендә аралашамыз. Добруж татарлары нигездә аралаша, бигрәк тә Румыния өлкәсендә, Румыниянең Добруж өлкәсенә. Болгариядә әлегә алар төрек телендә аңлашалар. Шулай булса да, алар нинди дә булса бер төрки телне белгәч, ул инде безнең өчен зур сөенеч. Димәк, алар барыбер дә үзләренең тамырларын, диннәрен, гореф-гадәтләрен саклыйлар, онытмыйлар. Алар татар булулары белән горурланалармы? Әлбәттә горурланалар, чөнки аларның хәтта шундый бер мәкаләләре дә бар. Әгәр син татар кешесе татарга татарча дәшми икән, аңа татарлык харам диләр. Шундый үтемле итеп әйтелгән бу мәкаль безнең Татарстан җирендә яшәүче татарларга да, гомумән Идел Урал буенда яшәүче татарлар өчен дә гыйбрәт булсын иде. Чөнки Казанның үзендә яшәп тә татар телен белмәгән,
татар телен өйрәнергә теләмәгән, безнең тарихыбызны белмәгән бик күп яшьләр дә